Түбән Камада сәләтле татар яшьләре ачык һавада зур концерт оештырырга җыена. Анда Татарстан йолдызлары да катнашыр дип көтелә. Кайда һәм кайчан? Тулырак алдагы сюжетта. Түгәрәк өстәл артында Түбән Каманың актив татар яшьләре бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә алар ачык һавада концерт оештырырга уйлыйлар. Программа инде төзелгән, анда Татарстан йолдызлары да катнашачак. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Рифат Зарипов, Рамил Галимҗанов исемлектә татар тамашачысы яратып өлгергән Түбән Кама җырчылары да бар. Марат Фәйрушин, Рөстәм Асадуллин, Нәркиз Зиннатуллин. Безнең егетләрне күпләр белә. Бәйрәмдә алар популяр җырларын башкарачаклар. Түбән Каманың талантлы яшьләр белән берлектә һәм татар конгрессы белән берлектә чын күңелдән бу концертны ясарга тырышабыз һәм бик кеше килер, бик уңышлы булыр дип өмет калабыз. Бәйрәм 25 августка билгеләнгән уздыру урынына гаилә паркы. Оештыручылар Түбән Камаларны татарча концертка чакырып калалар. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, Яңалыклар.